Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тарафыннан гамәлгә куелган беренче Милли мультфест Республика балалар кинофестиваленең лауреатларын бүләкләү тантанасы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узды. Тулырак киләсе язмада. Тукай айында Милли мультфест балалар кинофестиваленә нәтиҗәләр ясау матур бер гадәткә әйләнергә дә мөмкин. Чараның максаты бик изге. Татар телен саклау, яшь тамашачы мәдәниятен үстерү, компьютер уеннары ярдәмендә балаларның рухи, интеллектуаль һәм иҗади өлкәсен баетуга ярдәм итү. Ни гаҗәп, нинди матур иҗат җимешләре насыйп булган һәм тормышка ашкан. Бәлки балалар үзләре генә дә эшләмәгәндер, аларның җитәкчеләре, әти-әниләре, яшүсмер дуслары, башкалар да булышкандыр. Бүгенге менә жюри составында белгечләр, экспертлар белән шундый мастер-класслар безнең бу балаларыбызның, яшүсмерләребезнең һөнәри осталыгына яңадан да бер система стимул бирде. Инде заманча технологияларны менә шулай үз иткән һәм аны киләчәк тормыш белән бәйләгән әлбәттә балаларыбызга бик зур рәхмәт. Лауреатлыкка дәгъва кылучылар исемлеге 1 апрельдә Татар кино сайтында урын алган иде инде. Алар 26 анимация эше, 17 кыскаметражлы фильм, 13 компьютер уены. Ә бүген сәхнәдә төп җиңүчеләр. Алар татарча анимацион фильмнар номинациясында балалар бакчалары арасында Буа шәһәре Нурчыклар студиясе вәкилләре. Безнең идеябыз татар телен саклап калу, татар халкының милли гореф-гадәтләрен саклап, шушы традицияларны балаларга да тәрбияләү. Татарча кыскаметражлы фильмнар бәйгесендә күренмәс фильмы белән Сорман районы Җәлил кинотеатры, балалар өчен тәрбиячеләр ясаган компьютер уеннары номинациясында Чаллының Шаянкай балалар бакчасы җиңде. Безнең республикада бик тә талантлы балалар яши. Алар аеруча талантлы балалар, чөнки аларның иҗатлары техник сәнгать белән үрелеп бара. Андый балалар бик талантлы балалар һәм ул сәләт бөтен балаларга бирелми. Шуннан да балалар рәхәтләнеп, Байтик лагерында да, өйләрендә дә мультфильмнар эшләделәр һәм менә бүген күрдегез, нинди эмоцияләр балаларда. Шуннан да бу эш дәвамлы булса. Һәр номинациядә беренче урынга 100 мең, икенчегә 70 мең, өченче урынга 50 мең акчалата премия бирелде. Ләлә Зайнуллина, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.